Мен Файзулов Рустам буламын. Самар тарихи мәҗетенең китапханәче. Без хәзер китапханәдә басып торабыз. Безнең монда иске китаплар, революцияга хәтле революция вакытында басылган китаплар, дини китаплар, Коръәннәр, тәфсирлар, сира, фикъ һәм башкалар. Аннары соң иске җөмлә белән басылган светский китаплар да бар. Аннары соң безнең подшивкаларыбыз Шура журналы, Иктисад журналы, Ульфат, Вакыт һәм башкалар. Аннары соң яңа җөмлә белән бастырылган китаплар бар. Перестройкадан соң дини, тарихи китаплары бар. Гарәп телендә, татар телендә, урыс телендә берничә мең китаплар инде җыелган. Аннары монда ясама килебез без научно-исследовательский центр. Монда галимнар килеп куллансын өчен шәкертләр, укыган кешеләр безнең рухи дини нәселебез югалмастан. Чөнки күп төштәле гаиләләрдә булсын, иске мәҗетләрдә булсын, ятып тора иске китаплар. Но инде аларның шундый постоянный шартта булмагач, алар чери бара постепенно, аннан соң грибок, я плесень ашый башлый. Вот. Аларны шундый кадерле урында гына тотарга кирәк, карарга кирәк, сакларга кирәк. Шунда гына безнең мирасыбыз, рухи мирасыбыз сакланып калачак, иншалла. Былай да күп югалган, но әле дә калганын ештара барабыз, саклый барабыз. Аннан соң аларны каталог ясагач, аларны тәрҗемә итәргә бүгенге замана татар теленә тәрҗемә итәргә, урыс теленә тәрҗемә итәргә и научный оборотка вводить итәргә, иншалла. Монда күпме кулъязма китап бар? Кулъязма берничә, хәзер точно әйтәм, берничә 100 экземпляр бардыр. Вот, барысы да тегеләле дә, әле бар безнең отреставрированныйлар бар. Отышлаган, специальный под старину отышлаган китапларыбыз бар, аны пока күрсәтәлмибез. И дальше больше җыя барабыз. Каян җыясыз аларны? Без аларны җыябыз төрле шәһәрләрдән, авыллардан, Самарадан, в первую очередь, Самараның өлкәсеннән, иләрдән, үзебезнең иләребездән, бабалардан, әбиләрдән калган китапларны тоже монда китергән. Кеше бирәме китапларны? Бирә, күп кеше бирә. Чөнки инде хәзер кешеләр аны укый алмый, юкка чыкмасын дип, монда китерә. Кемдер калдыра инде, реликвия булып калдыра инде, кемдер китерә монда. Әбиләре үлсә, бабалары үлсә, монда китерәләр. Менә бу сезнең фонд ничә ел эчендә җыелган? Безнең бу фонд җыелган почти 15 елда җыелган. Как мәҗет безгә керә башладык, реставрация ясый башладык 7-нче елдан соң. Шундый ният белән сначала былай гына җыябыз, аннан соң башыбызга шундый уй килгән, шундый научно-исследовательский центр ясыйбыз дип. Анда инде более систематически җыя башладык. Аллаһ Тәгалә ярдәм итә, и бирә тора төрле төштән. Сез белемегез буенча кем? Мин экономист белем буенча бетергән идем Самарский плановый институт, хәзер ул экономический университет, и Галиуллында беренче выпуск мәдрәсә 92-94 елны без укыдык анда. Иске татар телен укый беләсезме? Укыймын. Мин үзем укыймын, моны больше типографский да. Инде безнең барбер егетебез, ул аның белеме бик яхшы, ул кулъязмаларын да укый. Ул кая укыган? Ул монда
Нур медресе безне бетерген, ана Старозагорда барып кайт, Нур деген. Анан соң Дагестанда, Махачкалада укыды ул, Исламский университетта. Шундай специалистыбыз бар безнең. Кул язмаларында укый торган, көп белә торган.